Білесің, нәрсе деп айтайын, міне мәселе мен ішім телевидениеда. Менің тапшу ең рейтинговый деп айттылар миңа. Сенің де рейтинг бойынша екінші орында. Айтам, ол ішеп екінші орында. Шушы рейтинг айтушы егет айтты, сен нәрсе шап түгел мен екінші орынға. Мен ойлаған едім бірінші орындадыр деп. Жоқ деп бірінші орында Новосет Татарстаны. Мен қанағат, Аллаға шүкір, мен мұны білем. Халық яратып қарағанын білем. Менің қызмет хақым 15 мың бір айға. Бұл көп мазмы халық өзі бейелер. Екіншісі, мен шиғыр язам. Ғафу етіңіз, ол 10 мың тұра. Хамаңа шират тұралар. Ол бәлкі қибаттыр. Ләкин мен аны бек ұзақ ойлайым. Хамол тегі стоит того десем сіз енді ашыланырсыз ұрышша дейіп. Шиғырләрім мен ашылай қибат. Тағын тойлар һәм юбилейлар алып барам. Бәлкі ансы да қибаттыр. Чөнки яшәргә кирәк, мотор яшәргә кирәк. Шул ук вакытта, мәсәлән, акча дип кенә мин телевизорны ташлап китә алмыйм. Мин аны эшлим халык өчен. Мин беләм, халык аны ярата. Ул аны нәрсә дә булса ала. Менә монда бер повтор куйсам, тотыналар мине ачуланырга, тагын повтор куйдыгызмыни дип. Әйтерсеңләр миннән бер нәрсә тора. Мин монда гафади кеше. Нәрсә әйтәләр, ничек куялар, шуны куялар. Мин бар тик шушы тапшыруны эшлим генә. Ләкин шул ук вакытта мин үземнең эшемне бик яратып эшлим, нәрсә эшләсәм дә. Шул ук телевидение. Мин анда идән юучылардан алып, менә керәсең, анда гардеробта апалар каршыла. Мин шуларга кадәр яратам. Үзебезнең эшли торган егетләрне, кызларны, гафади барысы менә яратам мин, эшемне яратып эшлим. Мин беләм, мин эшләгән эш халыкка кирәк. Шуң күрә мин аны эшлим. Шигырь ул мин аз язам хәзер. Теге җыр текстлар аеруча аз язам. Ул да кирәк. Ансын язасы килгән. Туйлар һәм мәҗлесләр анысын да теләп алып барам. Анда инде мин гомумән башка кеше. Сез хаклыдыр, ансы акча өчен кирәктер. Чөнки акчасыз булмый, минем дә мотор яшисем килә. Мотор кигенәсе дә килә. Миндә шул хатын кыз, шул красотлар бар. Һәм әле тагын башка эшләрдә. Уйлаганым да бар. Бүтәнесен ташлап, нормальный акчалы эшкә керергә дигән уем да бар әлбәттә. Ләкин белмим. Андай уй бар. Минем әнинең һәр вакыт әйткәне бар. Син эшкә керәсең миндә, теге нормальный эшкә, юкмы дип. Ләкин ул үзе дә менә шу тапшыруны көтеп ала, яратып карый. Икешәр-өчәр тапкыр караган кешеләр бар. Аны бит күренеп тора инде, язалар, әйтәләр. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.